Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Бүгенге көннең төп темалары. Татфонбанкның сәламәтләнүенә багланган өметләр юкка булган. Үзәк банк Татарстандагы берничә банкны лицензиясез калдырды. Иртән анализлар бирдем. Аннан соң безнең вакыты билгеләнде. 2 сәгать һәм нәтиҗә әзер. Чаллыда диспансеризация дәвам итә. Иң яхшы шәһәр язучысына 57 мең сум. Бөтен дөнья язучылар көнендә башкарма комитеты бәйге игълан итте. Үзәк банк Татарстандагы 3 банкны лицензиядан мәхрүм итте. Бу исемлектә Татфонбанк, Интехбанк, Анкоргбанк. Алар хәзер финанс операцияләрен башкара алмый. Күптән түгел Татарстан президенты мөрәҗәгать иткәч, Таиф компанияләр төркеме Татфонбанкка ярдәм итәргә булган иде. Әмма Центробанк мондый шартларда сәламәтләндерү мөмкин түгел дип белдерде. Хәзер Татфонбанк идарәче яисә ликвидатор билгеләнгәнгә кадәр вакытлыча администрация куелды. Офислар эшләми, кредитларны түләү тәртибе соңрак игълан ителәчәк диелә банкның рәсми сайтында. Әмма лицензия алынса да кертемнәр буенча имения түләүләре бирелергә тиеш. Чаллыда сәнәгать зонасына кадәр җәмәгать транспорты булдырырга мөмкиннәр. Бу хакта шәһәр мэрынан алдынгы үстерелешле территория резидентлары сорады. Бүгенге һәм булачак инвесторлар Наил Мәхдиев һәм Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина белән очрашты. Түгәрәк өстәл артында күп кенә проблемалар хакында сөйләштеләр. Алдынгы үстерелешләр территория резидентларын нәрсә борчый, Гүзәл Шахапова ачыклады. Түгәрәк өстәл артында утыручыларның барысында территорияга керү өчен беренче кертемнең зур 50 миллион сум булуы борчый. Тәкъдим ителгән өстенлекләр җитми, керемгә 5% салым 1 ел дәвамында гына гамәлдә. Маленький пример такой. Значит, в Дубне налог на прибыль первые 8 лет 0. Реально первые 5 лет инвестиций, которые компания входит и начинает, она только вкладывает, у нее нет прибыли. Суыткычлар җитештерүче завод вәкиле Чаллыга партнерларын да чакырырга теләк белдерде. Бәлки инде җәй башында ук кер юу машиналарын җитештерә башларлар. Завод вәкиле Әлфия Кагогинага үз соравын җиткерде. Инвесторлар буларак без таможняда чимал кертүгә пошлиналар күләмен киметүне сорыйбыз. Резидентларның тәкъдимнәрен беркетмәгә язып куйдылар. Депутат белдерүенчә, закон гамәлгә кергәч кенә аның җитешсез якларын белеп була. Шуңа күрә алдынгы үстерелешле территория статусын алган шәһәрләрдә актив рәвештә сөйләшүләр алып барырга кирәк. Приеду в Государственную Думу и сразу же на следующей неделе обсужу эти предложения, которые мы выработаем своими коллегами, чтобы они подняли их у себя в своем регионе. И только так уже можно будет выходить на дискуссионную площадку на уровне высшего законодательного органа и готовить решение. Якын арада әлеге сораулар Дәүләт Думасында каралачак. Резидентлар очрашуда шәһәрдә булган проблемалар буенча да сорау бирергә ашыкты. Мисал өчен, иң беренче тор составына кергән оешма сәнәгать зонасына кадәр җәмәгать транспорты булдыруны сорады. Около 250 рабочих мест создано. И в Кипмастере тоже большой объем работников много работает. Основной ответ отказа был то, что поток в основном с утра и вечером. Но сейчас мы уже год отработали, потихонечку объемы у нас растут, и рабочее время у нас и некоторые в 11 начинают работать, некоторые в час начинают работать сменами. То есть, в принципе, поток достаточно. Кызганыч шәһәр бюджетында мондый чыгымнарга акча каралмаган, әмма мэр проблеманы хәл итү юлларын карарга вәгъдә итте. Работников публичного акционерного общества возят на вахте, естественно, нанимает транспорт, МУП электротранспорт, тем самым, значит, решает эту задачку. Я думаю, что давайте мы вместе посмотрим с нашим управлением транспорта, с полком, вместе с вами, со всеми. Әлеге сорауны кышын пассажирский перевозка оешмасы вәкилләре дә күтәргән иде. Әгәр җәмәгать транспорты сәнәгать зонасына кадәр йөри башласа, бу тор резиденты булмаган башка ир оешмалар өчен дә файдага. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Моны шәһәрләрдә җәмәгать урыннарын төзекләндерү буенча тавыш бирү тәмамланды. Чаллыда Сукбай хайваннар йортын төзү проекты җиңде. Аның белән Азир исемле шәхси приют йорты шөгыльләнәчәк. Яңа бина Минзәләт трактында булачак. План буенча анда 200 песи һәм 350 эт урнаштырып булачак. Шулай ук бу территориядә хайваннарга төрле ярдәм күрсәтү өчен бүлмәләр дә булачак. Сүз уңайнан, бу проект аквапарк төзелешеннән, Азатлык мәйданын реконструкцияләүдән һәм тавыш күпрәк җыйган. Әлеге проектка шәһәр хакимиятләре булышлы күрсәтәчәк.
Ауруны мөмкин кадәр иртәрәк ачыклау һәм вакытында дәвалау – бу гомуми диспансеризациянең төп максаты. Узган ел Чаллыда комплекслы медицина тикшерүе узган кешеләрнең 3тән 1-дә нинди дә булса җитди авыру ачыкланган. Кызганычка каршы, күпләребез әлеге мөһим чараны игътибарсыз калдыра. Диспансеризацияны 21 яшьтән алып, һәр 3 ел сайын үтәргә кирәк. Теманы Рима Әхмәтова дәвам итә. ГИС бестәсендәге ветераннар поликлиникасына 30 меңнән артык кеше беркетелгән. Быел шуларның 20% диспансеризация узарга тиеш. Барысына да чакыру кәгазе җибәрелгән. Телефоннан да хәбәр итеп торалар. Халык әлегә сүлпәнрәк ди медиклар. Күпләр вакыт юклыкка сылты икән. Әмма комплекслы тикшерү узарга нибары берничә сәгать кенә китә. Зиннур Фәттахов кабинетларны 2 сәгатьтә йөреп чыккан. Иртән анализлар бирдем. Аннан соң безнең вакыты билгеләнде, күп вакытка язылган, шул вакыт буенча кабинетка сәгать 8 тулуга уже кердем. Аннан сәгать 9-да как раз анализ крови и сразу УЗИ. Аларны барсында уздым. Бусы тикшерүнең беренче этабы анда югышсыз хроник авыруларның билгеләрен һәм аларга китерүче сәбәпләрне ачыклыйлар. Бу кан басымы күтәрелү, канда шикәр һәм холестерин арту, тазару, дөрес тукланмау, аз хәрәкәтләнү, начар гадәтләр. Анализларда үзгәрешләр булса, пациентны белгечләргә җибәрәләр. Бусы диспансеризациянең икенче этабы. Мисал өчен ашказан тикшерергә, ФГДС, колоноскопия узарга була. Соңгысы түләгән очракта 1000 сум торыр иде, ә диспансеризация узучыларга ул бушлай. Беренче этапта табылган чакта гына без башка специалистларга җибәрәбез. Эндокринологка, шикәре югары булса җибәрәбез. Урологка, әгәр дә сия алмаса, ул урология өлкәсендә аның җаваплары булса, әгәр дә ул алдан учетта тормаса. Барлык белгечләрне узарга өлгерер өчен тикшерүне ел ахырына калдырырга кирәк түгел. Диспансеризация вакытында иң күбе йөрәк кан тамырлары авырулары ачыклана ди табиблар. Шикәр диабеты, туберкулез, яманшыш очраклары да аз түгел. Маммография хатын-кызларда күкрәк бизе шишен күрергә ярдәм итә. Быелгы диспансеризация 1996 елда туганнардан башлана. 93, 90, 87 һәм шул тәртиптә алга таба. Моның өчен полис, паспорт, СНИЛС белән үз поликлиникаңа, участок табибына яки профилактик бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Римма Әхмәтова, Алексей Яңалыклар. 29-нчы комплекс оешкан төркем лидеры ирегеннән гомерлеккә мәхрүм ителмәде. Казанда Рузаль Асадуллинга карата хөкем карары чыгарылды. Аны 1993 елдан 2001 елга кадәр берничә кеше үтерүдә гаепләделәр. Асадуллин үз гаебен тулысынча таныды. Нәтиҗәдә аны 24 елга һәм 11 айга ирегеннән мәхрүм иттеләр. В ходе судебных прений государственное обвинение предложило назначить Асадуллину наказание в виде пожизненного лишения свободы с отбыванием первых 15 лет в тюрьме. Данное наказание было назначено с учетом того, что Асадуллин на протяжении длительного времени являлся одним из руководителей преступного сообщества «29-й комплекс», участвовал в организации большого количества преступлений, в том числе убийств. Сторона обвинения полагает, что Асадуллин опасен для общества, и с учетом данных обстоятельств суду было предложено назначить ему такое наказание. Язынты бәйрәм алдыннан гүзәл затларга нинди бүләк аласын уйларга вакыт җитте. Һәркемнең якыннарын куандырасы килә. Бүләк затлыда булсын, кыйммәткә дә төшмәсен. Аны каян эзләргә безнең сюжетта карагыз. ЭКСПК музейгендә беренче тапкыр әкияти көнчыгыш дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Бирдә көнчыгыштан алып килгән товарларның ассортименты сөендерә. Фарсы паласлары, натураль косметика, ислемайлар, кулдан ясалган бизәнү әйберләре, күн тукымадан сумкалар, акча янчыклары. Мы приехали к вам с большой выставки. У нас ассортимент очень большой, широкий. Здесь товар не только из Индии, Пакистана и другие восточные страны тоже. Товар у нас красивый, качественный, эксклюзивный. Все из натурального материала и по доступной цене. Сатып алучылар мамык, киндер, кашемир тукымалардан урынжир кирәк яракларын яратып алалар. Киштәләрдә Хиндстан чәе, аңа чәчәк һәм җиләк җимешләр, хуш исле тәмләткечләр кушылган. Басмати дөгесендә күп сорыйлар. Декоратив җиһазлар да күп кешенең күңеленә хуш киләчәк. Хатын-кызлар кыйммәтле ташлардан эшләнелгән бизәнү әйберләренә аеруча шатланачак. Мы не один раз были уже в Индии, знаем их товар. Товар в основном у них натуральный. Возьми хоть ткань, текстиль. Точно так же и продукты. Нам это все очень нравится. Индия – это сказка, Индия – это волшебство. Здесь покупаю ожерелье, кофе. Мне все очень нравится. Көнчыгыштан кайтарылган сыйфатлы товарларны 10 көн дәвамында сатып алырга мөмкин. Ярминкә ЭКСПК күргәзмәләр үзәгендә 13 мартка кадәр узачак.
Шалудағы танылған клуб жетекшілігі Bubblegum проекты ябылу турында хабар итте. Бинада хәзер нәрсә булыр билгесез. Соңгы 10 елда шәһәрдә инде 6-нчы клуб ябыла. Ни өчен сәбәпләрен безнең иҗат төркеме ачыклады. Әле берничә көн элек кенә биредә шау-шулы күңел ачулар уза иде. Үзәктә урнашуына карамастан бина ябылды. Алканос рок төркеме бүген Bubblegumда чыгыш ясарга тиеш булган клуб ябылгач кыска вакыт эчендә концерт өчен икенче бина эзләргә туры килгән. Нам сказали, что клуб закрыт. Вот, и закрыт уже, как я понимаю, уже, наверное, почти неделю. Вот, мы приехали как раз с гастролей и узнаем, что тут такие вот новости, что клуб закрывается. Bubblegumга кадәр әлеге бинада цунами клубы иде. Кайчандыр биредә янгын чыгып, барлык җиһазлар янып бетте. Төзекләндерүдән соң проект яңа исем алды. Иртән биредә боулинг уйнаганнар, әкичен бию залы, рок-бар һәм караоке эшләгән. У каждого проекта есть жизненный цикл. Он заканчивается рано или поздно. Тем более в индустрии развлечений он вообще очень четко выражен, да? То есть проект бывает актуальным, а потом перестает быть актуальным. Шалыда берничә проект шулай ябылды. Иске шәһәрдә Колизей клубы клиентларны берничә ел кабул итми. Мираж, Galaxy, Jumbo, Таганкада ябылды. Вакытлыча Барбарис клубы эшләми. Хәзер Bubblegum турында да үткән заманда сөйләргә туры киләчәк. Все те заведения, которые по каким-то причинам закрылись за последние годы, они все, ну или почти все, по крайней мере, все те, которые я знаю, вот у них не было широкого списка опций, у них всегда чего-нибудь не хватало. Вот, как правило, у них не хватало хорошей разнообразной кухни, если мы говорим о клубах. Кулланучыга күп функциялы клублар кирәк. Дустана аралашыр өчен дә, күңел ачу өчен дә, туклану өчен дә уңайлы булсын. Мондый биналар хәзер лаунж дип атала. Шәһәрдә аларның саны арта бара, бәлки Bubblegum бинасында да шундый типтагы кафе ачылар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 5 мартта шәһәрдәшләрне хәйрия ярминкәсенә чакыралар. Йөрәктән йөрәккә дип аталган чарада кул эшләнмәләрен, кондитер пешемнәрен тәкъдим итәчәкләр, мастер-класслар уздырылачак. Ярминкә тантаналы рәвештә көндезге 11-дә 30-нчы микрорайонда урнашкан Эврика сәнгать үзәгендә узачак. Сатудан җыелган акчаларны яман шиш белән авыручы баланың гаиләсенә тапшырачаклар. Бүген дөньяның күп кенә илләрендә язучылар көне билгеләнә. Бәйрәмне журналистлар да үз итә башлады. Еш кына бу көнне әдәбият өлкәсендә премиялар тапшырыла. Чаллыда да иң-иңнәрен билгеләячәкләр, әмма соңрак. Башкарма комитетының мәдәният идарәсе әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә эшләүчеләр өчен бәйге игълан итә. Бәйгегә сәләтле югары дәрәҗәле әдәбият һәм сәнгать әсәрләре кабул ителә. Номинациялар берничә: әдәбият, музыка һәм башкару сәнгате, рәсем һәм театр сәнгатьләре. Гаризалар 13 мартка кадәр кабул ителә. Номинациядә дә җиңүчеләрне 57 000 сум күләмендә акчалата бүләкләр көтә. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңел ялар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз.